Сез мухтарим тамашачыларыбыз, татарлар тапшыруы үз ишин башлап жибере студияда. Мин Роза Диятуллина, бүгін біздің программада. Қазанда 2-ші бүтін Россия татар ауыллары һәм төбәкләрдәге татар тарихын иренушілер жиыны узашақ. Соңғы дәуірде бик бірінші орынға шықты татарлардың милли аңын көтеру мәселесі. Төбәк тарихын иренген вақытта милли аңға бик яхшы йогынты ясарга мүмкін һәм мында ул киң масса оқушыларга барып жете торган эшләр. Мәскәү қаласында татар кино осталарына Тукай иҗаты белән илһамланган сәнгатькәрләр турында фильм күрсәттеләр. И вот эта вот связь между Габдуллой Тукаем, между музыкой народной, которую я использую в этой сюите, и мной как творческой личностью, наверное, и лежит в основе этого фильма. Башкортстаннан килгән әдипләрне ниләр борчый? Иң беренче проблема безнең тел мәсьәләсе хәзер китереп куйды. Безгә шундый проблема безнең өчен барлыгыбыз. Хабаровск шәһәреннән сәлам. Бездә бер авыр. Әс кешеләр безнең татарлар монда киләләр. И вообще татарлар монда күп түгел. Топшыру азагында 100 ел элек сәхифәсе. Алдыбызда 100 ел элек нәшер ителгән Аваз газетасы. Иң беренче татар дөньясында булачақ берничә вакыйга хакында. Агымдагы елда Аурупа татарлары альянсы, Аурупа берлеге илләренең татарлар халыгара оешмасы 5 еллыгын билгеләп үтә. Шул уңайдан 26-29 апрель көннәрендә Маҗарстан, ягъни Венгриянең Будапешт каласында төрле чаралар уза. Бүген без 28 апрель көнне Будапештның Россия фән һәм мәдәният үзәгендә узучы татар кызы бәйгесенә аерым тукталып алырбыз. Вакыйга хакында аны әзерләүче Швециядә яшәүче Айна Зеттерлун җиткерер. 28 апрельда Венгрияда Будапештта Аурупа татар кызы бәйгесенең финалы уза. Париждан, Лондоннан, Австриядан, Литвадан, Эстониядан, Швециядан, Болгариядан катнашкан кызларыбыз чын хатын-кызларына гына хас булган сыйфатлар күрсәтә. Аурупа илләрендә туып үскән әлеге шақлы татар тілін білмеген қызларыбыз, шын татарша сөйләшіп, ғұрыф ғадәтләребіз, жырларыбыз, биюләребіз, шығырларыбыз оша татар тілін милли рухын сақлап қалуда үзләреннән зур үлеш кірді. Уңышлар тілебіз, гүзәлләребізге. Рәхмәт ясын, дәвам итәбіз. Келесі тапшыруларыбызда да шет елләрдә ғұмыр итүші милләттәшләребез үз тормышында булачақ уақиғалар хақында үзләре жеткерер. Апрель айында Мариэл Республикасының Йошкар-Ала шәһәрендә «Ауыл тарихы, Россия тарихы, татар халкының рухи қиметләрен саклауда ислам роли» төбәгара фәнни ғәмәли конференциясы уза. Ауыл тарихы дигәннән Казанда 2-нче бөтен Россия татар авыллары һәм төбәкләрдәге татар тарихын иренүчеләр җыены узачак. Анда Россия Федерациясының 34 төбәгеннән, Татарстан Республикасының 43 районыннан һәм Казан шәһәреннән 350 вәкил катнашуы көтелә. Шул уңайдан без оештыручылар белән очрашып, әңгәмә кырдык. Сүз Ләсәнә Садретдиноваға. Казанда булган чараларны булдыралганча яктыртып барабыз. Менә 2 апрельдән 5-сенә кадәр төбәк тарихын өйрәнүчеләр җыены узачак. Бу хакта без аның оештыручылары белән әңгәмә кырдык. Альберт әфәнде, менә без татар авыллары турында бик күп эшлибез, күзәтәбез, тикшерәбез, барлыйбыз, танытабыз. Менә мондый чаралар уздыру бер караганда китапта булса да сакланып калсын дигән максатны да тотамы? Тота, чөнки менә Минәле Мөхәммәтҗан Гариф җанабының презентациясында булганда китабында мондый бик яхшы Балтач сарайды вәгъдә бирәбез, бер ауыл бер безнең Балтач районында бер ауылда калмаячак, тарихсыз тарихта калган авыллар күтәреләчәк. Әйе, татар халкының тамыры авылларда шул. 2-нче бөтен Россия татар авыллары һәм төбәкләрдәге татар тарихын өйрәнүчеләр җыенының төп оештыручысы бөтен дөнья татар конгрессы. Соңғы дәуірдә бик беренче орынға шықты татарлардың милли аңын көтеру мәсьәләсе. Төбәк тарихын иренгән вакытта милли аңға бик яхшы йогынты ясарга мөмкин һәм мында ул киң масса оқушыларга барып җитә торган эшләр. Авыл тарихлары күпләп языла хәзер. Инде берничә мең татар авылының тарихы бар.
Әмі Россия бойынша 4300-ге ақын татары болы бар, шынан көрі іштер оға табыда болашақ. Шуларны ортаға салып сөйләшергә уйлыйбыз. Катнашучылар Россия төбәкләрендәге татар авыллары тарихына һәм Татарстан Республикасы архив эшләренә багышланган китаплар күргәзмәсе белән таныша алачаклар. Бу бик әһәмиятле чара. Һәм шул чарага бәйле рәвештә төбәк тарихына кагылган Туган җир дигән журналның беренче номеры чыгачак. Бу квартал буенча чыгып киләчәк журнал дип күз алдыйбыз. Алға таба біздің алда тұрған тіп бұрыш, ол татар ауылары тарихын нықлап яза башлау. Бұл бек кең қарлы іш. Шыма көрамында академик институтарба бірге тіпәк тарихын әлішілерді қотнашылға тиешілер. Біз шул мәселелерінің методик яқыларында қарайбыз мұнда, һәм ондан соң алға таба іш планларында тікшілешек біз. Жиында қотнашушылар шулайық тарихи мәдәни мирасыны, тіпәкләр үсішінің тарихын, һәм перспективларын, Татарстан тұрақ пунктларын, һәм Россия Федерациясының шикләріндегі татар дүниясын үйренуде, һәм сақлауда ғалимнәрнің, тіпәк тарихын үйренушілерінің, һәм жәмәғәт ішліклілерінің ролі деген темаға түгәрәк түстелді. Татар бистәләрен саклап калу һәм үстерү дигән темага сессиядә фикер алышачаклар. Безнең татар халкының электән кызыксыну булган 19-нчы гасырның азагында, 20-нчы гасырның совет чорында да безнең краеведларның, төбәкчеләрнең җәмгыятьләре булган. Ләкин 30-нчы елларда алар ябылган, 60-нчы елларда аны беренче тапкыр күтәреп караганнар, галимнәр, төбәкчеләр, ләкин чын рәвештә бу эш китте. 2015 елдан бирле дип әйтергә була, чөнки безнең татар конгрессының җитәкчеләре безгә чыгып, галимнәргә һәм төбәкчеләргә алда яшәүче әйттеләр: "Давай берләшик, бергәшлик, татар проблемаларын күтәрик, тарихны күтәрик". Шуннан соң эш безнең активлар җыелыш, итеп без берничә тапкыр җыелышлар районнарда, өлкәләрдә, республикаларда үткәрдек. 4 апрель көнне Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов катнашында җыенның пленар утырышы узачак. Бу көнне төбәк тарихын өйрәнүчеләр өчен методик семинарлар да оештырыла, мәдәни программа да каралган. Милләтнең саклауы нигезе авылны саклау дип әйтергә. Анда безнең тел дә, гореф-гадәтләр дә һәм бөтен нәрсә. Менә шул ул конгресса шул проблеманы күтәрәчәкбез и һәр вакыт төбәкчеләр үзләренең эшләгән нәтиҗәләрен күрсәтәчәкләр. Менә кайсы районда, кайсы өлкәдә нәрсә эшләделәр, нинди проблемалар бар, мәсьәләләр, аларны күтәрәчәкләр һәм перспектива булачакны без уйларга тиешбез. Ләйсәна Садыретдинова, татарлар, Казан. Тукай белән илһамланып, Мәскәү каласында татар кинематографистларының иҗаты шул исем белән тәкъдим ителде. Бу фильм 7 ел элек төшерелгән, премьерасы да узган. Милли кинематографистлар клубы исә фильм авторлары иҗат төркеме белән кабат очрашырга теләк белдергән. Мәскәүнең милләтләр йортында булган истәлекле мизгелләр хакында киләсе видео язмада. Мәскәүнең милләтләр йорты төрле халык вәкилләренең очрашу урыны. Инде 20 ел дәвамында бу тарихи бинада төрле концерт, күргәзмәләр, түгәрәк өстәлләр, семинарлар уза. Милләтләр йортында татарлар да еш кунак. Бу юлы да искәрмә булмады. Милләтләр йорты каршында эшләп килүче милли кино осталары клубы утырышына Тукай белән илһамланып дигән фильм белән Татарстан иҗатчылары да чакырылды. В общем-то, это, по большому счету, колыбельная. И мы должны ее также сыграть. Да, как будто вы хотите убаюкать своего собственного ребенка. Фильм «Татарстан Республикасы мәдәният министрлыгы» грантына төшерелә. Тасманың төп герое, дирижер Рөстәм Абязов. Милләте буенча татар, иҗат кешесе һәм мөгаллим. Төшерү төркеме Рөстәм Абязов һәм аның җитәкчелегендәге «Ля Примавера» Казан камера оркестр музыкантлары белән тәүлек дәвамында эшләй. Нәтиҗәсе менә шушы фильм. Тукай бүген дә рухландыра. И вот эта вот связь между Габдуллой Тукаем, между музыкой народной, которую я использую в этой сюите, и мной как творческой личностью, наверное, и лежит в основе этого фильма. В начале декабря фильм был уже отснят, что меня больше всего удивило, потому что это такая очень хорошая профессиональная работа. Этот фильм показывался и на фестивале мусульманского кино, и имел очень хороший резонанс, между прочим. Так что благодаря этому фильму я вот прошел по красной дорожке этого фестиваля. Поэтому для меня вот этот процесс снятия фильма был такой очень праздничным.
Они снимали и дом у меня, снимали семью и детишек моих, приходили на репетиции оркестра. В общем, как-то охватили все стороны моей жизни. Милли кино осталары клубында хэр тілеген кіші узенің видео хызметлерін тәғдим ете ола. Түп шорт, милли тема, түбек, яйсе илінің тұрмышын көрсету. Татарстанда күплерге яқшы таныш режиссер Николай Морозов Тукай білен илхамланып фильмінің герои білен оралашудан туған хистлері білен ұртақлашты. Минем түп мақсатым музыкантларны талантлы һәм һәр вакыт изләнүдә булган кешеләр буларак ашу иде ди ул. Фильмы уже, извините меня, 7 лет. И вдруг из Москвы звонок о том, что это кино известно и что оно интересно. Конечно, мы все бросили и сюда, в Москву, чтобы зрителям рассказать, если будут какие-то вопросы, и показать это кино. Самое главное, что на этой встрече присутствует сам герой наш Рустем Абязов. Түбәкләрдәге кино осталары өчен Мәскәүнең милләтләр йортында тагын бер проект башладылар. Туган як сукмаклары милли телекино форумы. Чара Мәскәүдә август айында 4 көн дәвамында узачак. Анда һәр теләгән кеше катнаша ала. Гөлия Садыйкова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Әгәр без татар милли хәрәкәтен зур бер организмга тиңләсәк, аның йөрәге итеп Казанны күрәбез. Шул йөрәктән бихисап тамырлар аша бөтен организмга кан йөгерә. Шушы йөрәк бер вакытта да тибүдән туктамасын. Башкортстанда яшәп иҗат итүче татар язучылары белән очрашуда 88 яшен тутырган татар әдәбе, Башкортстанның халык шагыйре Марат Кәримов үз чыгышын әнә шул сүзләр белән башлап җибәрде. Башкортстаннан килгән әдипләрне ниләр борчый? Татарстаннан читтә яшәп иҗат итү нинди кыйынлыклар тудыра? Бу һәм башка сорауларга җавапны киләсе видео язмада ишетербез. Башкортстаннан татар язучыларының Казанга килүе инде күркәм бер традицияга әйләнде. Ел саен алар каләмдәшләре, матбугат хезмәткәрләре, журналистлар белән очрашып, борчыган мәсьәләләре белән уртаклаша. Делегацияны Бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстан Республикасындагы вәкиле Алик Лукманов җитәкли. Бик матур проект быел менә шушы Башкортстан татарларының шигърият һәм җыр бәйрәме 4-нче кабат үтә. Миннән ул бит менә инде шагыйрьлеккә булай әйткәндә корабыны бит Казан куя. Алар өчен бу зур шушы имтихан. Бу очрашуларның әһәмияте ике республика аралашуы һәм татар җәмәгатьчелегенең Башкортстанның миллионнарлык татар белән Татарстан җәмәгатьчелегенең аралашуының башка формаларын без Сабантуйдан башка да әйтә дә алмыйм. Шуңа күрә бу ничектер рухи бер тән бер җан булып яшәүнең саклануы күрелә. Бәйрәм башланганча әдипләр белән очрашып, әңгәмә кырдык. Татарстаннан читтә яшәүче каләм ияләрен бүген нинди мәсьәләләр борчыганын да ачыкладык. Иң беренче проблема безнең тел мәсьәләсе хәзер китереп куйды. Безгә шундый проблема безнең өчен барлыгыбыз. Руслаша бара, халкыбыз мәктәпләрдә русча гына укытыла. Ә бит детсадтан башлап балалар бакчасына башына телгә мәхәббәт. Инде андай бакчаларда юк хәзер. Проблема шул шәһәрдә туган телне тергезү. Ана шул проблема тора. Менә шул тел булса, әдәбият була, әдәбият булса, халыкның рухы көчле була. 1997 елда Башкортстанда 1127 мәктәптә татарча укыганнар. Менә 20 ел эчендә шушы 500 мәктәп бетеп, хәзерге көндә 628 генә калды шуларның саннары. Яшьләр бармыйлар югары уку йортларына, әдәбият кафедраларына, чөнки беренчедән телләр кысу сәбәпле татар мәктәпләргә булуы булса, икенчедән соңгы вакытларда әлбәттә инде язучыларының хезмәте тиешенчә баһаланмый, аларның китапларына гонорарлар да түләнмәй бит инде. Күбесе шул шушы кызыксындырмый аларны ул мәсьәләләр. Шәһәр шартларындагы балалар алар телләрен югалтып баралар. Ата ана тәрбиясе дә монда җитешен кырамый. Әтиәниләре ватып җимереп алар белән русча сөйләшә. Шуннан соң мәктәптә бит инде алар рус телендә укыйлар. Шулай итеп ул тел менә әле Күмертау зурга зур шәһәр түгел. 60 меңлек кенә шәһәр, 10 меңләп татар бар. Ну, татарның ние бик ни инде түбән. Милли үзаңы түбән. Ана ул татарларның.
балаларын татар тілі ұқытырға бермәскә, шынан көбік әйбірлер әлі бар, аның біләнде нешік тауса күрешірге керек, тіліні сақларға керек. Біздің шағырлары біз көп, татар шағырлары. Әммәләкен оларыны өз оқшаларына ғына мүмкінлік бар. Әбілай нендейдір ярдам арқасында оларыны бастырып болмай. Әйе әдіплеріні біршіған мәсәлелер жетерлік, бұ оларының ижатларында да шағыла. Нендей саясат бұл? Халқын яратқанны милләтші деп, неге қорғап қора яғалар? Оның берген тілді оралашсаң, аңламым деп, ауыз ябалар. Марат аға Кәримовны ерақ арада қорқытмай, оны Қазанға милләтібізге болған мәхәбәті кетіре. Әгер ұшырашуларға барсаң, шиғыр тыңлап, халық қол шабып отыра, демек әлі, оларда поэзия қората мәхәббәт сөнмеген, ана шул сөнмеген мәхәббәтке яңа керосин сибергә кирәк. Ялқынланып янып китсен. Бүтін дүние татар конгрессы ұйыштырған әлігі әдәби музыкал кешедә Татарстан һәм Башқортстан республикалары сәнгать осталары қатнашты. Популяр жырлар авторы, тарихшы шағир Рафиз Язетдинов та Қазанға ашқынып килә. Ул үз хисләрен шигырь юллары белән җиткерде. Қазаныма мин барамын, хаҗларга барган кебек, әнисенең кушагына йөгергән бала кебек. Менә шулай итеп безнең Қазаныбыз, ул безнең милләтебез өчен ул милли кыйблабыз. Без монда хаҗга килгән кебек шул кадәр зур хисләр белән киләбез. Казан милли мәдәни үзәге залында Алматы шәһәрлек тә урын юк. Демәк, Башкортстанда яшәп иҗат итүче татар язучыларының иҗаты белән кызыксынучылар артканнан арта бара. Роза Дятулина, Татарлар, Казан. Ерак көнчыгыш буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Хабаровск шәһәрендә яшәүче татар яшьләре сәләм оешмасын булдырган. Алар җирле татар милли мәдәни мөхтәрият эшчәнлегенә яңа заманча сулыш өрдерүчеләр. Күптән түгел театрда оештырып җибәргәннәр, беренче спектакль әзерләнә. Хабаровск шәһәренең актив яшьләре белән хәбәрчебез Ләсән Вафины таныштырыр. 10 ел элек яшьләр оешмасы 2-3 кешедән башланып китә. Әкренләп милләттәшләрен эзлиләр, төрле чаралар оештыралар. Мы живем в удаленном регионе, и многие ребята никогда и не были ни в Татарстане, и у некоторых даже и они и речи татарской, в общем-то, по существу не слышали, потому что даже родители у них не разговаривают по-татарски. И поэтому это очень, я считаю, что это очень важно, поддержание именно вот этого наследия, языка, традиций, кухни татарской. Вот. Поэтому мы делаем все, что в наших силах. Когда я переехала в Казань, там нет такого, потому что там везде татары, да, и нет такого сплочения. А здесь мы каждый друг друга ищем. Вот в институте где-то услышали, что какой-то татарский акцент там, раз подошла там, как тебя зовут, там, меня зовут Эльвира, давай к нам в татарский клуб, вот так вот мы здесь друг друга ищем, и здорово, в общем, мне очень нравится то, что мы сплоченные, стараемся, чтобы нашу культуру знали и русские, и другие национальности. Меня очень заинтересовал женский татарский костюм. А у меня есть мечта сшить себе, чтобы у меня был собственный татарский костюм. Вот, очень понравились история украшений именно татарского народа. Конечно, это уже идет с тюркскими корнями. То есть вот именно участие в молодежном татарском клубе меня сподвигло на то, чтобы изучать именно татарскую культуру, потому что я раньше этого не касалась. Татар костюмын тегергә өйрәнгәч, мастер-класслар күрсәтә алачакмын, ди Эльвира. Инициатив яшьләрнең һәрберсе оешманың эшчәнлегенә үз өлешен кертергә тырыша. Очень много форматов, абсолютно разных по своему формату и типу. Мы организовали перемяч-пати. Перемяч-пати – это было вообще просто фурор. Это было небольшое такое шоу в ночном клубе, это проходило днем, когда несколько столов, несколько команд, и все показывали татарские блюда, кто быстрее, кто вкуснее. Бу көннәрдә сәләм оешмасы иң беренче спектаклен кую белән мәшгул. Рәдиф Сәгъдинең «Баһадур бәхете» дип исемләнгән пьесасын сәхнәләштерәләр. У нас костюмы будут олицетворять именно татарские костюмы.
Некоторые выражения, хотя и переведены на русский язык, но они имеют окраску именно нашу татарскую, оборот речи и прочее. И своя вот интонация рассказов, музыка, которая будет сопровождать весь спектакль, она будет именно татарской. Наша задача, еще раз повторюсь, наверное, показать на русском языке русским людям и татарам, которые не говорят по-татарски, показать вот часть нашей культуры. Спектакль бірінші жыратта бауылар үшін. Шунысы қызық. Мектеплерде енді бұ тамашаны күтіп тұраларды режиссерлары. Мені шақырды Андрей. Ну, мен келдім. Меня бик ошанды. Вот. Ну, решил поучаствовать. Ну, пришел, получается, и вот как театр, получается, я здесь чувствую немножко себя по-другому, да, вжился в роль, вот. Ну и ближе к родному, да, то, что вот там речь, получается, иногда я проскакивает, там бывает, вот это имя Бахадур, вот это все ближе родной. Вообще, на самом деле, это все так необычно, но здорово. Поначалу, конечно же, не хотелось, потому что стесняешься, есть какие-то, наверное, стеснения и скованность. Но когда вживаешься в роль, это все затягивает здорово и хочется еще и еще. В общем, это классно. Ну, свое, национальное, как-то родное все-таки. Когда сказали то, что это татарская пьеса, все-таки потянуло именно то, что это родное. Не потому, что это какая-то просто пьеса, а потому что она все-таки близка к нам по духу. Нам, котам, наверное, не суждено другие планеты увидеть. Почему же? Вот я в газете читал. Зур бір ғойләге әуірліп, бір-бірсіне ин яқын дуслар болып яшылар. Қызықлы идеялерді көп яшыларының шынға ұшырырға күш қуат кіна жетсін. Лейсен Вайфына, Тотарлар, Хабаровск. Бір ғасыр ілік тотар басмаларында нинди уақиғалар йоқтыртылған, халқыбызны нинди мәсәлелер бұршыған, иқтибарығызға 100 йыл ілік сәхифәсі. Исен, миссис Тотарлар тапшырын дайыми қараушы тамашашыларыбыз. Біз сіздің білән ғадеттегіше Қазан Идел бойы Федераль университетінің Николай Иванович Лобачевский есімдегі фәнни китапханады. Бұрынғы қолязмалар хамсере китаплар бөлігінде. Алды бұзда 100 йыл ілік нәшір етілген Ауаз газетісі. 1917 йыл 22 апрель соны. Қазандағы мүсілман харби комитеті деп есімленген мәкәлі. Мәскәуде май башында ясалашақ бүтін Русия мүсілманнары съездына қадар мүсілман ғаскәрилерінің бір кенеш мәжлісін ясап алуыны тиеш тапты. Бұл кенеш мәжлісі 27 апрельде Мәскәуде болашақтыр. 2-3 күн дәвам етер, кенеш мәжлісі мүсілман ғаскәрилеріне ғайет үшлерінің қаммәсінде қорап, шулар хақында съездға доклад кіртешек. Мұннан башқа, ғаскерлерге ғына хас болмаған, бәлкі ғымуми болған үшлерінің де бағзы бір мүхимірәкләрі хақында мүсілманнар ғаскерлерінің фикірлерін сиезға тәғдим етешектір. Шул кенеш мәжлісіне мүсілман ғаскерлерінен керек салдат, керек офицер болсын, мүмкін қадар көбірек келулері мәтлуб. Мүсілман ғаскерлері болған шахарларда ғаскерлер жиылып, өз араларынан вәкілдер сайлап жіберсіннәр еді. Мүсілман комитетлары болған шәхәрлердегі мүсілман ғаскәрілеріне шул вәкілеріне сойлап жіберу үшінде ярдәм етуіні мүсілман комитетларынан өтінәбіз. Қазан мүсілман харби комитетінің рәйісі прапорщик Ильяс Алкин, сәркәтип Ратник Ғабділғазиз Мүнәсіпов. Мінә шундай хабарлар, дуслар, өз тарихыңызны біліңіз, яратыңыз һәм алдағы буындарға да жеткіріңіз. Татарлық біздің йөрәгімізде. Сау саламат болыңыз. Тапшыруыбызны Башқұртстан халық шағиры Марат Кәримов шиғыр юллары білен түгәлейбіз. Бір шоқны да ауыр деймә, ауыр болса башың имә. Тырмыш бит ол қара орман, өзің салған юлларыңнан жырлы-жырлы өтәлі. Біз татарлар бит әлі. Сау болығыз.